телевизор бит каты кычкыра. Ол сенең башың булып кылана, динамигыда авызың күк тора. Минем илемдә тиздән күтәрелде, бөтен тискәре буенча. Мин тискәре шәкилешәм бөтенләй, менә җавап шул синең сораусызга. Кайда сез соң 8 ел, каһәр төшкән бәндәләр, карыйсым балет килә, акошлар биесеннәр, үзенең күле өчен карт тетрәсен дертләп тә экраннан Кит Соловьев, биесеннәр, акошлар. Барысы син дәшми калырсың, яна имеш читтә калгансың. Йөзең эшкерәк кырмалчасыннан, күңелең нигәдер бераз сүрән. Мин синең белән сөйләшер идем, тик телевизор бик каты кычкыра. Ул синең башың булып кылана, динамигыда авызың күк тора. Кайда сез соң 8 ел, каһәр төшкән бәндәләр, карыйсым балет килә, акошлар биесеннәр, үзенең күле өчен карт тетрәсен дертләп тә экраннан Кит Соловьев, биесеннәр.